Appeal to the international Тыңлағыз. Мында Азатлык радиосы аша хәзерге вакытта чит илләрдә яшәүче сезнең ватандашларыгыз сөйли. Бу Азатлык радиосының 70 еллыгына багышланган подкастлар сериясе. Исәнмесез? Без Азатлыкка 70 подкастын дәвам итәбез. Икенче эпизодта салкын сугыш чорында азатлыкның ниләр турында сөйләвен, Совет берлегендә тыелган язучылар, галимнәр, мәгърифәтчеләр әсәрләрен ничек халыкка җиткерү турында сөйләшербез. Шулай ук 1990 еллар башы томалауларның туктатылуы, Татарстанның суверенитет алырга омтылышларын яктырту турында да сүз булыр. Эпизодны Азатлык радиосы мөдире Рим Гыйльфанов белән алып барабыз. Сез аны журналист Кәрим Камал буларак күбрәк беләсездер. Узган чыгарылышта Азатлыкның барлыкка килү тарихы турында сөйләштек. Аны сез azatlык.org сайтында, ВКонтакте, Телеграм кебек социаль челтәрләрдә, YouTube'та, Яндекс.Музыка, Spotify кебек платформаларда тыңлый аласыз. Хәерле көн, Кәрим. Азатлык тарихын искә төшерүне дәвам итик. Саумысыз, хәерле көннәр. Шулай итеп 1953 елда Азатлык радиосы оеша һәм шунда ук томалаулар да башлана дип сөйләштек узган эпизодта. Азатлык радиосының беренче тапшыруы бары тик 10-15 минут кына була. Яңа хезмәткәрләр килү белән алар озыная бара, көнгә 1 сәгатьлек тапшыруга кадәр җитә. Кемнәр эшли бу вакытта менә беренче көннәрдә? Татар телен белүчеләр каян җыела? Biz узган подкастта инде бу турыда бераз сөйләшеп алган идек. Мин исегезгә төшерәм. Беренче мөдир итеп ул вакытта инде Америка авазында булган татар редакциясының җитәкчесе Нияз Максуди билгеләнә. Ул 1953 елның ноябрендә Мюнхенга килә. Радио беренче тапшыруларын декабрь башында әзерли башлый һәм эфирга 9 декабрьдә чыга. Шулай ук подкастта без башка исемнәрен дә телгә алган идек. Мисал өчен Шихаб Нигъмәти, ул да актив оештыручыларның берсе. Һәм Нияз Максудов бу эшендә, мөдирлек эшендә озак тормый, кире Америкага кайтып китә. Шуннан соң Шихаб Нигъмәти җитәкче итеп билгеләнә. Моңардан тыш редакциядә Аяз Хәким углы, Мисбах Мифтах углы, Әнвәр Галим, Вәлиулла Төхвәтуллин, Төхвәтов дигән исем белән дә күргән бараны. Һәм соңрак, беренче көннәрдән үк түгел, ләкин соңрак Гариф Султан да кушыла бу редакциягә. Чөнки башта 5 урын гына бирәләр мөдирдән тыш. Һәм инде анда элек тәкъдим ителгән кешеләр, менә бу мин атап киткән кешеләр була. Соңрак Гариф Султан да, чөнки ул күбрәк ул вакытта сияси эшчәнлек белән шөгыльләнә. Бу турыда да сөйләштек. Татар башкортларының сугыштан соңгы Германиядә, Американ зонасында, Мюнхен тирәләрендә төрле оешмалар, аларның исемнәре үзгәреп тора, ләкин үз оешмалары була. Һәм Гариф Султан нигездә шул сияси эшчәнлек белән шөгыльләнә ул чорда. Гомумән алганда, Икенче дөнья сугышыннан соң менә бу өлкәдә, бу тирәләрдә, Бавариялар тирәсендә инде төрки татарларының 140лап кешесе була. Күп икән. Илгә кайтмый калган әсирләр. Соңрак шуларның якынча 100 Америка Кушма Штатларына, Төркиягә китеп урнаша. Менә 40лабы кала һәм алар барысы да түгел әлбәттә, ләкин төрле дәрәҗәдә үзара хезмәттәшлек итеп, радио эшенә төрлечә ярдәм итеп торалар инде. Бу уңайдан мин Тимурбек Дәүләтшинне да искә алган идем. Ул да радионың төзү эшләрендә, кыру эшләрендә беренче адымнарны ул башлый, чөнки американнарга бит әле татарлар турында сөйләргә кирәк була. Кемнәр алар, ни телдә сөйләшәләр, кайда яшиләр, ни өчен мөһим, аларның геополитик мөһимлеге, аларга тапшырулар ясауның мөһимлеге. Ләкин соңрак ул редакциягә алынмый. Менә мин әйткән 5 кешелек плюс Гариф Султан. Менә бу 5 кеше, алар да шул әсирләрдән буламы? Алар журналист буламы? Ничек теге
филологмы дигәндәй инде менә. Бу да кызык сорау, чөнки ул үзенә күрә шушы кичкенә генә булса да барбер коллективта кытыршылыкларга да китереп чыгара. Буларның барысы да элеккеге сугыш әсирләре. Әмма төрле әзерлекле белән. Шул ук Шиһаб Нигъмәти, ул үзе Себер татарларыннан, югары белеме булса да, ул аны татарча алмый. Шуңа күрә аның татарчасы шәп түгел дигән канәгатьсезлек тә белдерелә кайбер хезмәткәрләр тарафыннан. Инде менә шул ук Гариф Солтанны алсак, ул укытучылар институтына кергәч, шунда укыган чакта бит инде сугышка алына. Һәм аның иң кызык моменты тагын шул, ул үзе Уфа якларыннан булгач, татарча гына түгел, башкортча да сөйләшә. Һәм бу момент моңа тукталып китәргә кирәктер, аерым редакция татар-башкорт дип атала. Моның тарихы шундый, бу монда татарлар да, башкортлар да эшли дигәннән түгел, бу редакция әзерләгән тапшырулар татарларга да һәм башкортларга да аңлашыла торган телдә дигәннән килеп чыккан нәрсә. Ягъни, мәсәлән, татарча әзерләнгән тапшыруларны бернинди проблемасыз Башкортстанда да, Уфа якларында да, шул ук, белмим, Ушалыда да, Бөрьәндә дә, теләсә кайда ишеткән очракта аңлый алалар дигән караштан чыгып атала. Иң беренче идея, әлбәттә, бу региондагы бартер килә, шул исәптән чуашларны да кертү дип тәкъдим итеп карыйлар, чөнки күбрәк телдә сөйләсәң күбрәк тыңлаучы була дип исәпләнә, ләкин ул вакытта чуашча белүче кеше табылмый. Һәм дә татар редакциясе, татар-башкорт редакциясе асылда шул татар телендә эшләгән журналистлар әзерләгән материаллар белән чыгып килә. Ара-тирә Гариф Солтан үзе, мин аны үземнең ишеткәнем булды, башкортча ниндер материал әзерләп, тәрҗемә итеп, аны Фәнис Ишембай дигән псевдонимы бар иде аның. Шул исем белән чыгара иде. Кызык. Кәрим, бу бит салкын сугыш вакыты бит инде. Советлар Берлеге тимер пәрдә артыннан. Аннан мәгълүмат алу бик авыр. Азатлык нинди тапшырулар әзерләгән, җирел материаллар гомән була микән анда? Булганмы анда? Менә без хәзер уйлаганча, ул вакытта Азатлыкның хәбәрчеләре илдә әлбәттә булмаган. Мөмкин дә булмаган инде нәрсә, чөнки оешканнан бирле аны тымалый башлаганнар, шунда ук дошман радиосы, дошман авазы дип игълан иткәннәр. Шуңа күрә әлбәттә аңа илнең үзеннән хәбәрчеләр, хәбәр биреп торучылар булмаган. Аның каравы, редакциянең Нью-Йоркта үз хәбәрчесе була. Гариф Солтан шактый еллар эшли, әйткәндәй, ул 1956 елдан 68 елга кадәр Америкада яши. Һәм тапшыруларны, үзенең тапшыруларын шуннан әзерләп җибәрә торган була. Материалларны кайдан алуга килгәндә, нинди темалар күтәрелүгә килгәндә, темалар шактый киң. Ул Азатлык бит ул милли радио, татар телендә я башкортча сөйли торган радио дип кенә кабул итәргә тиеш түгел. Мин аны гомумән 10 еллар буе татар телендә, татар мәсьәләләре турында гына түгел, кухнямында аш-сумы я булмаса җыр-бию турында сөйләүгә түгел, ул тулы канлы сәяси темаларга материаллар әзерләүче бер мәгълүмат чарасы булды. Менә мин хәзер санап китә алам. СССРда милли проблемалар дигән рубрика бар иде. Коммунизмның проблемалары дигән рубрика бар иде. Америка Кушма Штатларында, Берләшкән Милләтләр Оешмасында, әлбәттә, милли мирас дигән бик мин үземнең хәтеремә уелып калган тапшыру, чөнки анда менә нәкъ яшерелгән, сызып ташланган материаллар, бигрәк тә тарихка караган, аннан 30 елларда репрессияләнгән язучыларның әсәрләрен биргән, шушы милли тематикага караган туры рубрикалар бар иде. Дин һәм сәясәт, ислам энциклопедиясе дигән программ кертелде соңрак. Ансын инде Төркиядә чыккан күләмле
ислам энциклопедиясын тәрҗемә итеп бирәләр иде анда, диннең төрле аспектлары турында махсус программа бар иде. Ул җомга көнне чыгадыр һәм якшәмбе көнне кабатлана иде. Һәм бу Советлар Берлегендә дин тыелган вакыт. Әйе, шуңа күрә дә бу үзенә күрә бердән-бер чыганак та булып тора иде. Менә бу дини мәсьәләләрне, дини тәгълиматны, дин белемен азмы күпме күтәрер өчен бердән-бер чыганак дияргә була. Дөнья хәлләре, агымдагы вакыйгаларга безнең анализлар дигәнне хәтерлим. Аны мин эшли башлагачтан да без аны иш кулланадык, ул дәвам итте. Ул инде менә көнендә нинди вакыйга булган, дөньяда анда Югославиягә карыйм, белмим кайда, Африкада нәрсәдер булган, Америка Кушма Штатларында сайлаулар, мисал өчен, я Европа Берлегендәге тараҡҡият, менә шушы рубрика белән китеп бара иде ул материаллар. Һәм дә инде төбәк яңалыкларына килгәндә Татарстанда ниләр булып ята дигән рубрика бар иде. Әлбәттә, Башкортстанда ниләр булып ята дигән. Һәм шуны да хәтерлим, аның кереш музыкасы Финляндия татарларының яшьләре башкарма дигән төркем төзегәннәр иде. Әле бу тимер пәрдә җимерелгәнчегә кадәр үк. Һәм алар анда эзләдем бәгърем сине җырын җырлап, алар пластинкада чыгарды. Менә шуның кереш өлешен, музыкаль өлешен Татарстанда ниләр булып ята дигән рубрикага кулланалар иде. Бу фин татарларының башкарма ансамбле башкаруындагы җырдан алынган музыка. Менә бу музыка дигәннән бу подкастны әзерләгәндә теге безнең эфир башында башкарыла торган, элек эфир башында башкарыла торган бер музыка безнең архивларда саклана һәм шуны эзләдек. Ул инде Тынычлык маршы дип истә калган. Бездән гомер буе шулай дип әйтеп килделәр. Чөнки мин хәзер теге Фәрит абыяги да нарсын Фәридә Хәмид Тынычлык маршы, аны Гариф шулай дип әйтәдер дип сөйләгәннәрен хәтерлим. Һәм минем уйыма да, хәтеремә дә шулай кирип калган, ләкин менә синең белән эзли торгачтан аның авторы башка булып чыкты һәм дә исеме дә бераз башкача. Анда тынычлык сүзе бар, ул яшәсен тынычлык дип атала. Башкорт композиторы Хөсәйн Әхмәтовныкы яшәһен тынычлык була инде. Һәм шуннан да шуның мотивы дистә еллар буе кулланылып килде Азатлык радиосында. Аның бер нинә, ничек дип әйтәм инде, бер тамгасына, бер билгесенә әйләнде. Һәм ул шуннан да күңелгә ятышлы, истә калырлык һәм дә ничектер күңелне җилкенләндерә торган музыка иде. Менә шул музыканы тыңлап, чөнки тапшыру шуның белән ачыла. Аны инде ишетсәң, димәк ки Азатлык сөйли башлады, бетте, димәк бөтен эшне ташлап шуны тыңларга кирәк дигән үзенә күрә бер сигнал иде. Ул марш шулай ук 50нче елларда менә радио белән якынча бер чама радионың яшьтәше дияргә була инде. Язылган һәм яшәсен тынычлык дип атала. Ул безнең архивта бар булып чыкты. Яни башта интернетта эзләдем. Ул гармун белән генә яздырылган җыры килеп чыкты. Интернетта бар ул. Безнең архивта оркестрга язылганы саклана икән һәм менә бу подкастта да без аны кулландык. Оркестры аның соңрак инде дөньялар ачылгач Фәрит аги Казанга барып махсус яңа вариантын яздырды. Татарстандагы ул дәүләт оркестры булды микән? Мансын хәтерләмим, ләкин аның яңа версиясе бу. Менә без әлеге дә баягы шул контент нәрсәләр турында язалар дип сөйләшә башладык. Эфирда Советлар Берлегендә тыелган татар әдипләре, галимнәре әсәрләре дә укылаймы, дини тапшыруларны әйтеп үттек. Ул китапларны каян алалар, ул әсәрләрне каян алалар? Узган подкастта без бу хакта өлешчә бер эпизодны сөйләшкән идек, сугыш бетүгә. Һәм менә бу Американ зонасында татар башкортлар иша башлагачтан анда Гаяз Исхакыйга мөрәҗәгать итеп, анардан ул нәшер иткән, ул чыгарган Милли юл журналларын мәҗмугасын сырыйлар һәм аларның җыелмасы Берлиндә булуы ачыклана. Әле бу сугыш вакытында шул ук Идел-Урал комитеты эшчәнлегенә дә бәйле һәм аның Көнбатыш
зонасында Берлиндә калуы билгеле була һәм дә Гаяз Исхакыйга мөрәҗәгать итеп, аңардан шушы журналларны Мюнхенга китерүгә рөхсәт алалар һәм дә чыннан да аны барып алып кайталар. Менә бу инде үзенә күрә бер чыганак, теге тарихи программаларны әзерләр өчен булса, аннары соң тора-бара радио аякка баскачтын, анда материаллар әзерләүче, мәкаләләр язучы гына түгел, анда әле махсус мониторинг хезмәте оештырыла. Ул инде Советлар Берлегендәге төрле радио һәм телевидение каналларын күзәтеп бара, яздырып бара. Ул 90-нчы еллар башында да ул практика әле бар иде. Менә һәр көнне иртән мониторинг киләдер. Иң төп газет журналлар нинди мәкалә чыгарган, телевидение нинди тапшырулар булган һәм аларның эштәлеге. Һәм шундый ук эш инде 50-нчы елларда да җәелдерелә һәм тагын бер чыганак, хәтта татар редакциясе кичкенә генә булга карамастан һәм Татарстан үзе, Башкортстанда, Татарстанда автоном республикалар гына булга карамастан, аннан төрле гәҗит журналлар китертү өчен башлап җибәрәләр. Менә хәзердә әле безнең архивта ул елларда 60-нчы, 70-нчы елларда чыккан Татарстан коммунисты журналының төпләнмәләре бар. Аларны төпләп, китап иттереп әзерләп куйганнар. Шуннан күп нәрсә беленә. Шуннан күп нәрсә укып, анализлап, монда инде бөтенләй башка төрле итеп. Ул менә хәзерге кебек хәбәр сөйләү генә түгел, ул күбрәк анализлар өчен, чыннан да, чөнки ул беренчедән саңа калып килә. Икенчедән, аның теле бөтенләй башка, чөнки Совет заманындагы телне күпләр хәтерлидер. Ул берни әйтмәскә теләү максатында язылган материаллар була, ачыкламас өчен, теге яшерер өчен. Шуларны укып, шуларны тикшереп, шулар нигезендә инде киң анализлар язу гадәткә кереп китә. Бу эштә әлбәттә Гариф әфәнде бик оста, әзерлекле кеше. Мин һәр хәлдә аның анализларын тыңлап, шаккатадыр, ул бик тирән, чыннан да чагыштырулар белән, башка халыклар белән нинди хәлендә, татарлар, башкортлар нинди хәлдә. Әлбәттә, ничек дип әйтим, бу әзерлек ягыннан, интеллектуаль ягыннан анда эшләүчеләрнең дәрәҗәсе төрле була. Бу әлбәттә белемгә дә бәйле. Журнализм белән шөгыльләнгән кешеләр, алар бик күп булмый ул заманда. Тора-бара бу сугыш әсирләре дә эштән китәләр, я шул пенсияга китәләр, я вафат булалар. Шуннан соң инде 70-нчы елларда яңа кешеләрне каян табу дигән проблема килеп туа. Чөнки әле чикләр һаман да ябык. Шуннан соң аннары Төркиядә яшәүче татарлар арасыннан эзли башлыйлар. Гали Акыш, бу исемне дә тыңлаучылар, укучылар яхшы беләдер. Ул үзе Хайларда туып үскән, Кытайда, аннары соң гаиләсе белән Төркиягә күчеп килгәннәр. Ул эшли радиода. Фәрит Аги үзе шулай ук Кытайда туып Төркиягә килгән һәм шуннан радиога чакырылган кеше. Надир Дәүләт заманында радиода эшләгән кеше. Ул монда килеп эшләгән, Мюнхенга килеп эшләгән. Мюнхенга килеп эшләгән. Төркиядән китертү ул заманда җиңел булмаган. Шуңа күрә визалар эшләү мәсьәләсе күпмедер дәрәҗәдә тоткарланган, ләкин аннары соң Мюнхенга килеп эшләгән Фәридә Хәмид, менә шундый кешеләр. Соңрак инде 80-нчы елларда Советларда эшләгән, булып киткән чит ил кешеләренә кияүгә чыгып, алар белән бу якка, көнбатыш ягына чыккан ханымнар бар иде. Аларны җәлеп иттеләр. Тәкмилә дигән ханымны мин хәтерлим, Мюнхенда ул менә башкортча, ул үзе Башкортстаннан материалларны башкортча яза иде. Рива Рюдисер. Шуннан соң инде дөньялар ачылгачтан менә илдән турыдан-туры Татарстаннан һәм Уфа якларыннан, Башкортстаннан китерү мөмкинлекләре ачылды. Эштәлек ягына килгәндә,
Татарстанның Балташ районы Түнтәр авылынан укучыбыз Рәфхәт Зарипов истәлекләрендә тыңлатып үтәсем килә. Ул Гаяз Исхакый, Мирсәет Султангалиев кебек шәхесләр татар тарихы, хәтта Кырым татар тарихы турында Азатлыктан ишеттем дип сөйләде. Азатлыкның ул елларда коммунизмның проблемнары, китап киштәсе, бабайлар сүзе, дөнья хәлләренә күзәтү, ислам энциклопедиясе һәм башка шундый рубрикалары булды. Гает һәм башка дини бәйрәм көннәрендә Каһирә мәчетенең азан тавышын ишетү, кыска вәгазьләр, Коръән аятләреннән тәфсирләр тыңлау җаныма сарымай булып ята иде. Ул вакытта без шул моңлы азанны ишетергә зар-интизар булып яшәдек. Идегәй Достанының 1944 елда ВКПБ Үзәк комитеты карары нигезендә мәңгелеккә ябылып кую тарихында татар язучыларының илдә тыелган әсәрләрен дә мин шушы тапшырулар аша белдем. Гаяз Исхакый, Мирсәет Султангалиевның милли азатлык, революцион эшчәнлеге турында да күп мәгълүматлар алдым. Кырым татарлары турында да чынбарлыкны азатлыктан ишеттем. Тукайның да безгә билгеле булмаган дини шигырь юллары ачылды. Совет чорында без Тукайны атеист дип белә идек. Баксаң, аның динебезне зурлаган шигырьләре күп булган икән. Башта без туган тел шигыренең 4нче куплеты бар икәнлеген дә белмәдек. Рәфхәт Зарипов истәлекләре. Татарстан, Балташ районы, Түнтәр авылы. Азатлыкның кызык ягы бит әле тагын шунда, ул менә әйттем бит инде бердән-бер үзенә күрә бар дөнья буйлап татар телендә эшләгән гомум сәяси медиа мәгълүмат чарасы дигән идем. Һәм шунысы кызык, илдәге матбугат, илдәге радио телевидение урыслашу астында, урыс теленең каты басым астында төрле атамаларны, бигрәк тә географик атамаларны урыска ияреп атап тапшырулар ясаганда, шуларны куллана башлаганда, Азатлык мөмкин кадәр татарча телне саф татарча саклап калырга тырышты. Тыңлаучылар, укучылар хәтерлидер. Мисал өчен башта ишеткәндә, беренче ишеткәндә ул миңа да сәер тоела, ләкин ахыргы чиктән нарсын аларның чыннан да мантыйкка нигезләнеп тәрҗемә ителгән ачыклана, чыннан да туры килә, чыннан да татарда андый сүз бар бит, андый мәгънә бар бит дигән уй башыңа килә. Мисал өчен буралак сүзе. Аны беренче ишеткән кеше шунда ук шаркылдап көлә, я булмаса ычкыштан шулай ук көләләр иде. Ахыргы чиктә ычкыш, самолет, буралак, вертолет, тагын шукмар дигән сүз бар иде. Ансы нәрсә дип уйлыйсың? Шукмар ул берәнди кыйнытыр аны нәрсәме? Аны кыйнытырган әйе. Алар азатлыкта менә бу бигрәк тә теге ашкынып кыраллану заманында атом ракета мәгънәсендә. Ул үзенә күрә шукмар бит инде. Бәрә торган. Шул сүз мәхкәмә сыңрак Казанда да кулланыла башлады инде. Тәфтишләрне дә татар матбугаты куллана башлады. Әйе. Шундай. Хөкемдарны, менә судья дип совет вакытында беркем дә аны хөкемдар дип әйтмәде. Судья. Андый сүзләр аннарсын әлбәттә кереп киттеләр, ләкин азатлыкта алар менә оешканнан бирле алар телне мөмкин кадәр саф итеп сакларга тырыштылар. Һәм 1988 еллар азагында үзгәреш җилләре исә башлый. Бу елда азатлыкны томалау туктатыла. Һәм бу вакытта азатлык ничек эшли? Яңа мөхәррирләр киләме? Татарстанның бәйсезлек алырга омтынышларын яктырту ничек бара? Кемнәр эшли? Нинди шур була бу радио өчен? Менә томалау бетте. Аның кирәге каламы дигәндәй. Менә шундыйрак та хәтта сораулар таралган мөмкин. Аның кирәге калганы бик яхшы күренде, чөнки халык азатлыкны тыңлый башлады. Бернинди томалаусыз, ирекле рәвештә. Һәм оештыру ягыннан да ул мөһим бер шырга туры килде. Томалау 1988 елда, ел азагына таба, ялгышмасам, туктатылды. Аңа кадәр дә инде аны әкренәйтеп бетерә башладылар. Ул сизеләдер, һәм томалау белән дә тыңлау күпкә җиңеләйде. 1989 елда Гариф Солтан пенсияга чыкты һәм аның урынына мәдәи иттереп Фәрит Аги Иделлене билгеләделәр. Һәм яңа мөдир әлбәттә яңа мөмкинлекләр ачылуын күреп, беренчедән материалларның, темаларның заманчарак
булуын хәл итте. Шуңайдан яңа рубрикалар барлыкка килде. Соңрак ул үзе 1990 елда беренче мәртәбә Казанга килде. Ансын мин яхшы хәтерлим, чөнки ул чакта без очраштык һәм без татар яшьләре беренче яшьләр көннәрен оештырып үткәреп ята идек июнь айында. Сез әле анда студент идегезме? Я студент, университет студенты идем, һәм дә ул шушы татар яшьләр көннәренә килеп очрашу оештырдык без аның белән бик матур гына. Һәм шунда инде Фәрит әфәнде радио Татарстанның үзендә, Казанда ничекрак тамыр җая алыр икән дигән уйлар белән йөргәндер дип уйлыйм. Узакта үтмәде, анда даими хәбәрчеләр барлыкка килде. Ремзил Вәлиевне күпләр хәтерлидер, Дамир Гыйсметдинов, Рим Сиддиков. Һәм шушы яңаша яшәү, яңа тормыш ахыргы чиктә Азатлыкның Казанда корпункты, бюросы ачылуына китерде. Һәм узакта үтмәде, Татарстандагы дәүләт радио, телерадио компаниясе белән Азатлыкның тапшыруларын көненә 2 сәгать биреп бару турында килешенде. Һәм алар FM дулкынында бик әйбәт сыйфатта берничә ел буе яңгырап килделәр. Аны ул тапшыруларны күбрәк Казанда әзерләделәрме? Инде ул ничек? Юк, ул Казанда әзерлән, программа тулысынча барыбер Мюнхендә әзерләнә иде. Соңрак Прагада әзерләнә башлады, чөнки 1995 елда Азатлык Прагага күчте. Казанның үзеннән хәбәрләр, Татарстан хәбәрләре килә иде. Шуннан соң алар монда тулы программага кертелә, чөнки программада бит әле Татарстан гына түгел, анда дөнья хәлләре дә, дингә багышланган, тарихка багышланган, яшьләр проблемасы турында сөйләгән тапшырулар кертелә иде. Һәм тулы бер сәгать әзерләнеп, аннан соң Казанга җибәрелә һәм Казанда аны тапшыралар иде. Менә бу 90-нчы еллар башында шул Ельцин килүләрен, Татарстанның суверенитет алырга омтылышларын яктырту ничек барды, ничек барган? Җирле хәбәрчеләр оештыра иде. Ул вакытта инде алар бар идеме? Бар, архивта әйткәндәй, ул язма бар. Фәрит абыйның Казандагы демонстрациядагы Азатлык дип кычкырулар фонында материал әзерләгәне бар. Ул ялгышмасам шунак менә шул 90-91 еллардагы урам җыеннары, тавышлары. Әле киләсе подкастларда без менә 2000 елгы Казан вакыты, Мәскәү вакыты дип, Мәскәүдә дә безнең хәбәрчеләрбез була, Сибирдә аерым хәбәрчеләрбез була. Менә бусы да шул ук яңа тормышның, яңа үзгәртеп кору чорындагы яңалыкларның иң мөһиме дип әйтер идем. Татар дөньясы дигән ул аерым рубрикада булдырылды. Һәм 1991-92 елларда анда инде Төмәннән Наил Алан Хисамиев, Мәскәүдән Нәзифә Кәримова, Самардан Шамил Баһаутдин, Сембердән Айрат Ибраһимов, менә алар инде тапшыруларын бирә башладылар. Һәм бу Азатлыкның яңа бер зур казанышы иде. Моңа кадәр татар дөньясы дип аталган зур киңлекне берләштергән бердән-бер шелтәр булдырылды. Моңа кадәр Татарстан үзенчә эшлидер, Башкортстан һәм андагы көнбатыштагы татарлар үзләренчә яшәп яталар иде. Бар татарны берләштереп бердәм мәгълүмати кырны оештыручы Азатлык булды. Һәм без бу вакыйгалар, һәм без бу менә бу хәбәрчеләр шелтәре турында хәтта бер аерым эпизодта ясарга җыенабыз. Азатлыкның 70 яшенә багышланган подкастның икенче чыгарылышын шушы ноктада тәмамлыйк. Киләсе эпизодта Казанда бюро ачылу, 2000 еллар башында аның эшчәнлеге, радионың кардинал үзгәреп интернетка күчү турында сөйләшербез. Сау булыгыз, рәхмәт сезгә, Кәрим әфәнде. Сау булыгыз, очрашуларга кадәр. Азатлык подкастларын сез azatlyk.org сайтында, Telegram, ВКонтакте кебек социаль шелтәрләрдә, Spotify, Яндекс.Музыка, Google Podcast кебек платформаларда тыңлый аласыз.